Тәкъбир әйтеп, авыл халкы мәчеткә таба атлый. Манарасы ерактан ук күренеп тора, кыйблага караган айын нур бөрки. 20 елдан артык тарихы булган Нурания мәчетен быел төзекләндергәннәр. Бу 500-гә якын кеше яшәгән Олан авылы мәчете. Яше дә, карты да дингә тартыла. Быел исә авылдашлары Татарстан язучылар берлеге әгъзасы Равилә Шәйдуллина ярдәме белән иман йортын тулысынча яңартканнар. Хәзер ашлар, ифтарлар уздыру өчен яңа бүлмәләр, заманча шортлар да бар. Минем бабам Куттус углы Габделхай миңа әйтә: кызым, Алласыз, динсез кавым зак яши алмый ул. Бетә ул. Әле менә үскәч, укыгач, намазлар укырсың әле. Һәм шушы айны яңа мәчетнең манарасына менгезеп куярсыз. 1930 елда мәчетнең манарасын кискәч, Равилә ханымның бабасы аның айын саклап кала. Бик күп еллардан соң аны оныгына биреп, васият әйтеп калдырган. Хәзер ул айны яңартып, мәчет янына алып куйганнар. Аны шул мәчеттә тәртипле генә йөрибез, укыйбыз. Бер тәравих намазларын бер җенлек калдырган юк. Мәчетне яңартканнан соң абыстайлар балаларга дини белем бирә башлаган. Шул рәвешле яшь буынны да дингә якынайтабыз диләр. Әкренләп тартыла башладылар. Безнең инде элек бәйтенде мәчетнең төп өлеше бабайлар гына булса, хәзерге вакытта әкренләп инде урта яшьләр килә башлады, тартыла башладылар. Шунысы сөендерә. Авыл халкы да сөенечен яшерми. Алан мәчете 1000-нчы дагын эшләп килде. Теге кыяфәт ягыннан хәзер күпкә матур иде, конечно. Яңарды дип әйтсәк тә, яңа мәчет булды. Бик матур булды, бик оста итеп эшләделәр. Мондый мәчет күргән юк әле. Авыл халкының шатлыгын уртаклашырга башкаладан да кунаклар кайткан. Мәчет ачылу тантанасы зур бер чарага әйләнде. Без еш кына мәчет ачылышларына йөрибез. Менә мәчет булган мәчетне төзекләндереп, аны чынлыкта да тарихта тирән ис калдырырлык итеп, шәнлеген булдырып, менә бүгенге көндә шушы эшне башкарган Равилә Шамиловна чакыру белән килдек. Чыннан да искиткеч, шундый зур сыйфат белән эшләнгән, мотор итеп эшләнгән, ак төсләр белән эшләнгән. Менә әле генә кирип чыктык, яңадан анда барасы килә. Киләчәктә әлеге мәчет өлкәннәрне дә, яшь буынны да берләштерер дип өметләнәләр Алан авылында. Инзилә Хөсәйнова, Алмаз Зыйдинов, Яңа гасыр каналы.